күннәр. Беренчедән сезгә зур рәхмәт үзегезнең тыгыз эш графигыгызда безнең өчен вакыт тапканыгыз өчен. Без монда җылы ялкын редакциясе хезмәткәрләре һәм балалар. Балалар димәктән алар безнең иң актив укучыларыбыз, язучылар. Безгә әгәр дә профессиональ терминга күчсәм, балалар сүзен моннан алып куйыр идем. Сез бит барыгызда профессионал дигәннәр инде. Укучылар һәм профессионал. Теге кайракта балалар дигәндә әйтәләр, балалар уйныйлар да онытырлар дип. Юк, без профессионал бик матур эшлибез. Шуңа күрә без Ялкын журналының нештатный хезмәткәрләре. Яшь журналистларыбыз. Вот менә яшь редколлеги, яшьләр. Менә шулай дип кирәк. Әгъзалары дип әйтергә. Без профессионаллар тагын сөйләргә тиешбез. Ялкын редакциясе кысаларында без инде узган ел яңартырган лидерлар проекты дигән проект эшләп килә. Шушы проект кысаларында бүгенге көндә зур дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләребез белән балаларыбызның яшь журналистларны таныштырып, аларның эшчәнлеге, тормышы белән таныштырып, аларның үрнәгендә, үзләрендә киләчәктә инде зур ирешү максатын куябыз. Мин үз вакытында Чаллыда эшләгәндә, без теге мәктәп самоуправлениесе буенча мен анда бик матур әйтеп вертикаль ясадым. Һәм теге школьный совет учащихся, городской совет учащихся, ГСУ, ШСУ ясаган вакытта күп кенә директорлар, укытучылар мен әйткәннәре, әйдәгез балалар оешмасы ясап дип. Мәйтәм, әйдәгез булай иттек. Менә олы кешеләр, без балалар турында сөйләшкәндә һәр вакытта әйтәбез. Балалар әле, аларның алда гомерләре күп, балалар уйлыйлар, алар да шулай дип койлар. Шуңа күрә мәйтәм, әйдәгез лексиконнан балалар сүзен моннан алып куябыз. Шуңа күрә учащийся. Алар барса да безнең учащийся. Шуңа күрә школьный совет учащихся, аларның бу эш урыны, алар анда эшкә киләләр, укыйлар, эшләр. Шуңа күрә статуслы булсын өчен, аларның мәгълүм булган, аларга игътибар, теге бер-бергә карап булсын өчен, шуңа күрә иттек. И ул сразу беренче көннән уже эффект бирә башлады. Безнең бик матур проект бар, Гүзәл Любисовна Удачина, ул бит уполномоченный по правам ребенка. Республика күләмендә үзенең менә шу укучылар арасында общественный помощниклар ясады. Сез менә ул бер вакытта аларга балалар дип, алар барсы да общественный, детский, не детский, а общественный помощник бөтен нәрсәләр бар. Шуңа күрә бик матур балалар чыгалар, сүз әйтәләр, ачуланалар, нитәләр, требовать итәләр, потому что изначально статусность, теге әйтәсез инде, как корабль назовешь, так и поплывет. Шуңа күрә сез барысы да язучылар, профессионал барга тигәннәр, шуңа күрә мен коптойм сезне барыгызга да рәхмәт. Гүзәл Удачина безнең Яшелүзән районы буенча иҗтимагый ярдәмчесе инде 2 ел дәвамында. Шулай ук безнең Яшелүзәндә Сәләт Яшелүзән клубының рәисе һәм былтыр быдан инде Аллаһка шөкер Сәләт Вики мәктәбенең проектын җитәклим. Шул проектның төп максаты инде татар Википедиясе мөмкинлекләре аша балаларга менә шундый татар телен үстерү мөмкинлекләрен ачу. 17 яшь һәм мин Яшелүзәннең 16-нчы класс мәктәбендә 10-нчы сыйныфында укыйм. Шарип Гүзәл Арчадан килде. 8-нче сыйныфта 14 яшь. Хәйркан, минем исемем Затуллина Нәҗирә, мин үзем Арча районында булам, ләкин хәзер Казанда укыйм һәм яшим анда 4-нче гимназиядә укыйм. Мен Абдрахманова Айсулля, Кайбыш районыннан 8-нче класста укыйм, 15 яшь. Абдрахманова Айгөл, Ялкын журналы хезмәткәре, Ялкын журналының җаваплы сәркәтибе булып эшлим. Рәхмәт үзер. Бүгенге көндә яшьләр редколлегиясендә 16 кеше, актив язучы 16 кеше бар. Һәм без төрле очрашуларга төрле балаларны сайлап алабыз үзебез әйе. Һәм без районнарга карап эшләмибез, соңгы вакытта кайсысы активрак булган, кайсысының язмалары күбрәк булган, шуларны чакырырга тырышабыз. Минем дә бит инде кайчандыр шундай яшем булган айма. Менә сез барыгыз да әйтеп чыктыгыз. Өстәл артында утырган менә безнең коллегалар арасында сезнең бүгенге көндә кем буласыгызны аңлап әйтә аласызмы? Кемнең инде выбор ясалган профессия? Берәү, икәү. Калганнары еще не определенны, әйме? Шуңа күрә яшь вакытта, укыган вакытта булачак кем буласың, кайда укыйсың киләне сайлау бик авыр. Монда бар ни гаилә династиялары. Ул безнең әйтәсе килә инде кара вакытта укучылар буенча, кара вакытта безнең врачлар буенча, кара вакытта теге промышленниклар буенча ул бирелә торган әйберләр бар. Ләкин минем андый гаиләдә тумадым, мин авылда тудым, минем авылда туып үстем. Шуңа күрә
Biz başta avul yigitleri şuna göre әле ул вакытта минем бу кеше буласым, бу хезмәткә китәсем дигән уйлар, фикерләр юк иде. Шуңа күрә безнең төп мөнәсәбәт уку иде һәм эш иде. Шуңа күрә безнең менә ул теге буын дигәндә инде сойлау юллары күп иде. Чөнки 8 классны бетергәчтән без инде күп кенә район үзәкләренә, шәһәрләргә барып техникумларга яки училищеларга керә алай дигәндә, яки уны бетергәчтән инде институтка барырга. Шуңа күрә күп кенә вакытларда сойлау, булачак һөнәрен сойлау ул бик авыр процесс. Шуңа күрә беренче үзендә кыюлык булырга тиеш карарга. Ансы бер, икенчесе олылар. Олылар менә бер караганда бит инде сез дә ул кадәр яшь түгел. Siz bitinde birinci, ikinci klasta okumuysunuz, alar күптән үтеп киткәннәр. Хәзер сезнең менә инде сойлау вакытлары җитә. Шуңа күрә сезнең дә кемдер белән үзегезнең фикерне алышып, үзегезне күрсәтәсегез килә, аңлыйсыгыз килә, бу минеке микән дип. Аның өчен тагын әйтәсем килә, кемгә барып сорыйсың? Яки дустың белән утырып сөйләшәсең? Менә шунда микән, монда микән, яки абыем, апаем булса сөйләшерлек. Әгәр дә әти-әниң белән аны сөйләшә алсаң, алар белән уйлыйсың инде. Мин бетердем сержант мәктәбе, сержант булдым, башта командир отделения, аннары старшина заставы, шуңа күрә бик минем тормышым өчен ул зур үзгәрешләр ясады. Һәм ул вакытта политик войскада дип инде, КГБ войскасы да дип, шуңа күрә минем өчен бик зур юл булды 18-дән 20 яшькә. Һәм мин шуннан кайткач инде рапорт язып, иншалла УВДсына эшкә урнаштым һәм 2 елга мин киттем Моловага укырга, аны кызыл диплом белән бетереп, кайттым инде 85 елда УВДга эшкә. Шуңа күрә менә шу 4 ел ул 18 яшьтән 22 яшькә хәтле ир-егет өчен бер вакытта да, һәр вакытта да бик матур һөнәр ала торган, көч күрсәтә торган, үзеңнең киләчәген аңлый торган еллар. Иң беренче кеше булырга кирәк. Әгәр дә син кеше булып каласың икән, бөтен нәрсә белән, синең үз тормышыңда син бәхетле кеше буласың. Әгәр дә син принциплар белән яшәсәң, ниндидер мәкаләләр белән ясасаң, ниндидер кумирлар белән ясасаң, син һәр вакытта да теге маска белән яшисең. Былай тәсем килә, эчеңдә һәм төбеңдә син кем икәне тиз күренәчәк. Шуңа күрә яшь вакыттан менә шуны аңлап, шуның белән барырга кирәк. Минем өчен иң зур әйтемнәрнең берсе татар халкының ул менә аңлый башлау белән соңгы һөнәргә хәтле мөмкинлек ул тырышкан товар ташка кадак кагар ди. Шуңа күрә тырышлык. Синең өчен берсе дә эшләмәячәкләр. Син дә эшләтә алмаячаксың. Үзең генә тырышып, тырышкан товар, тырышлык, товар. Теге тырышкан дигәчтен товар ташка кадак кала дигәч без күп кенә уйлый башлыйбыз. Мескен өеп куя моны хәтле кадак. Моны хәтле шул суга, бер кадакка керәйдә ташлады, алай түгел. Товар. Монсы уже творческий подход. Нәрсә эшләргә була. Былай гына бәреп утырырга була, минемчә тырыша, но синең тормышың җитмәскә мөмкин. Шу көчең дә бетәргә кар. Шуңа күрә товар өчен уйларга кирәк, ничек итеп инде. Без әйтәбез, карагыз, теге яткан таш астында су акмый дип әйме. Шуңа күрә уйларга кирәк. Тырышып кына түгел, тырышлык бигә бер товар өчен нәрсә эшләргә кирәк. Может, бу ягына кирип карар кирәк, может, дрель кирәктер, может, бер икенче станок кирәктер, может, бер ярдәмче кирәктер. Менә шуны товар өчен син уйларга кирәк. Алган ошо белемнәре үзне билге аша дусларыгызга һәм үзегезнең әти-әнигезгә күрсәтә белегез. Һәм әти-әнигез дусларыгыз ягыннан шушы матур билгеләр өчен, эшләрегез өчен һәр вакытта да рәхмәтле булыгыз.